Артның әлі бірне қадар вақыты бар. Шалтыратырға үлгірәсіз, телефон номерларымызны біләсіз. Рема ханым, онан соң сіздің буын жыршылар арасында халық жырларына ремикс ясауға бик оңай мөнәсәбәттә булган шәхесләрнең берсе дә сез. Чөнки менә яшьләр белән бик күп аралашасыз бит инде, бүгенге көндә фикерегез үзгәрмәдеме? Үзгәрмәде. Мин кайчакта теге чыннан да ремиксен булса, җырны бөтенләй үзгәртеп куярлык булмасын. Шунысы бер инде җыр ишеттем соң әле. Bir халык җырын шул кадәр заманча итеп эшләгәннәр, мен әйтәм, ничек шулай була инде дип тыңлап торган идем. Әмма ләкин тыңлагач, кара булай да була икән дип уйлап куйдым. Теге ничектер әйбәт ясасалар, тыңларлык итеп халык җырының бөтенләй югалтып бетермичә эшләсеннәр. Ул шушы ремикс ясап булса да, алар кызыксынып нәрсәдер эшлиләр. Ремикс ясауында шул бер ни бар, алар инде халык теге хәзерге заман яшьләре, алар аны халыкчан итеп бәлки бөтен җырлый алмыйлар. Алар үзләренең теге үзләренчә халык җырын җырлап күрсәтүләр инде. Шуңа күрә нәрсә дип әйтәсең? Үзегезнең менә шундый бер эксперимент ясап карарга уегыз бар юкмы? Экспериментинен булмасын, чөнки мин аларны чынлап та халык җырларын булай теге үзләренең кыяфәтендә натуральный виде дип әйтәләрме, шул килешә. Табигый хәләт. Табигый хәләттә мин беләм аларны, шуңа күрә алардан ниндидер ремикслар ясап. Бәлки инде фонограммасын дип, нәрсә дип әйтергә дә. Монысы инде вакытта кулда бәлки инде яшьләр белән дә бер дуэт итеп башкарырга туры килә. Монысы барысы да үзегезгә. Бәрәмдә башкаларыбыз телефон номерларыбызны беләсез, SMS хәбәрләрегезне дә юллый аласыз. Аларны зәңгәр экраннарның үз калешендә күргән телефон номерлары буенча тәмдә сезгә белән башлап язып җибәрегез.